Менә Галиябану спектакльдә булган бер кызыклы хәлне сөйләп китим. Галиябану спектакльнең театрда икенче көн премьерасы уйнала. Мин инде беренче көнне уйнадым да, икенче көнне спектакльне залдан карыйм. Барыбыз да белә бит инде спектакльнең финалында Исмәгыйль Хәлилне атып үтерә. Һәм Исмәгыйль Хәлилне атып үтергәч, минем кырымда утырган бер апаның телефоны шалтырады. Бу апа телефонны алды да: "Я в театре не могу говорить", ди. Шунда апа "я в театре" дигән сүзне ишетмәгәндер инде. "Не могу говорить" ин ишеткән. "А что случилось?" ди. "Халиля убили", ди бу апа. "Кого убили?" "Халиля убили". Якын тирәдә утырган бөтен тамашачылар көлә башлады. Бөтенесе ишетте менә бу сүзне. Тамашачы үзе көлә, үзе җылый. Җылый Хәлилне жәлләп көлә менә бу кызык хәлдән. Яшь аралаш көлү. Яшь аралаш көлү булды икенче көнне. Ярый, оңышлар. Менә шундый кызык бит ул. Шуннан да шулай. Галиябану спектакль турында әйтәсе килә инде менә. Кызык әйбер бит ул Галиябану. Яратып карый безнең халык, белә, сюжетны белә. Исмәгыйльнең Хәлилне атып үтерәчәген белә. Шулай да менә спектакль бара. Исмәгыйль Хәлилне атып үтергәч, тамашачы 500 урынлык зал, тулы зал, 500 тамашасы бер сулыштан дип Бу юлы да аттылар. аттылар дип. Шушындый реакция була. Әйтерсең алар белми инде Хәлилнең үләчәген, әйтерсең атып үтерәчәген. Менә үзе курка, үзе юлка дигән кебек тамашачы белеп тора. Шулай да менә шуңа ышанып карап утыра. Шул кадәр самими безнең тамашачыбыз. Берстән дә шулай.